Гади халык артистлар, телевидениеда эшләүчеләр, телевидение алып баручылары бик бай кешеләр дип уйлый аларны. Сез бер вакыт әйткән идегез, сәхнәдә миллиард сум акча эшләп булмый дип. Күпме акча эшләп була сәхнәдә? Шуны да әйтергә кирәк, менә безнең әңгәмә дәверендә дә сез әйттегез, акча бит ул аранжировкаларга да кирәк, артист кешегә. Ул бит теге сәхнәгә чыктың да, җырладың да түгел, ул бит ротациялар. Тегесе, монысы, менә шуны тамашачыларга аңлатыйк әле. Байлык дигән әйберне төрле кеше төрлечә күз алдына китерә. Кем өчендер без бай кешеләр, кем өчендер без бик хәерче кешеләр. Менә акча ул шундый әйбер, бүген бар, иртәгә юк. Аның күләмендә санап булмый. Ул акча бит ул бүгенге көндә теге менә карыйсыз бит әле телефоннарыгыздан, әйме? Ул язылган. Иртәгесен каядыр нәрсәләр түләдең, ул юк кебек. Ул менә байлык ул шундый әйбер, теге төрлечә була ул байлык. Менә мин нәрсә белән бай беләсезме? Әйтимме сезгә нәрсә белән мин бай? Әлбәттә. Мин әйтәсем килә сезгә, менә мин концертларыма киләм, һәм миңа килә кешеләр. Алар миңа рәхмәт әйтергә киләләр. Булды шундый кешеләр, исемдә калганнарыңны әйтеп китәм, көндәлекне әйтәсем килми. Килде бер кеше. Гүзәл, рәхмәт сиңа. Мин 4нче стадиярак белән ширлим. Ләкин мин менә шушы облучениялар, шушының химиотерапиялар алып йөргән чакта мин синең җырларыңны тыңладым. Ул миңа ярдәм итте, ул миңа булышты. Рәхмәт сиңа дип, менә шушы күз яшьләре белән килеп миңа рәхмәт әйткән кешеләрдән мин менә шуңардан баймын. Миңа шул хәтлем рәхәт булып китә. Димәк, шушы кешегә ниндидер өмет бирә алганмын икән үз җырларым аша. Менә минем байлыгым шул.